Кешеләр борынгы заманнан ук яңа ел башлануын билгеләп үткәннәр. Бу вакыйга халыклар төрле җирләрдә төрлечә яшәү рәвеше алып барсалар да, төрле дин тотсалар да бәйрәм төсе алган. Ничек, кайда һәм кайчан яңа елны каршы алу гадәте килгән икән? Башка илләрдә дә кыш бабай бармы? Чыршы бизиләрме? Бу сорауларга җавапны алдагы минутларда ачыкларбыз. Эфирда яшьлек тавышы, минем исемем Диля Нигматуллина. Традицион рәвештә без җырчыбызны хит-парадтан озатабыз. Хит-парадыбызда премьера бергәләп карыйк. Сихрләде серле күзләре, Колагымда ишетелә назлы сүзләрең. Мин бәхетле синең белән бергә чагымда. Гөмерлеккә булшы янымда. Икәү тормыш юлларына барасы ирек. Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек. Икәү тормыш юлларына барасы ирек. Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек. Күңелкәем мәхәббәт сизәр. Йөрәккәем, сине тибәр. Bir қолыңны әйдә җаным, атлый гел бергә. Минем генә сөйгән ярым, булшы гомергә. Икәү тормыш юлларына барасы ирек. Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек. Икәү тормыш юлларына барасы ирек. Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек. Икәү тормыш юлларына барасы ирек. Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек. Икәү тормыш юлларына барасы ирек. Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек. Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек. Каласы ирек. Без Кыш бабайның башка илләрдәге коллегаларын интернет челтәрләреннән эзләп таптык.
Бүйік Британия һәм Америкада Санта-Клаус. Италияда тыңлаучан балалар янына ягымлы Фея Бифана килә. Францияда Пернеоль. Аның кәрзинендә балаларга бүләкләр була. Үзбәк кышлыгына ишәккә атланып буй-буйлы халат кигән Кар бабай Корбобо килә. Ә яшьлек тавышына Айгөл Закирзянова килә. Gerek Яшик диләр бергәләр Күп вакыт алай булмай Язмыш бит бездән тормый Рәнҗемә миңа балам Булмады башка чарам Кай вакыт шулай тормыш Алла бүтән борылыш Нидер Қалмай балада Вақытны сузу артып Үзілер жіпіне тартып Үзілер жіпіне тартып Бәхеттилер түгәрәк Китә ул да тәгәрәк Йөрәкләр дөрләп янмый Сөюгә урыны калмый Рәнҗемә миңа балам Булмады башка чарам Кай вакыт шулай тормыш Алла бүтән борылыш Нидер Қалмай балада Вақытны сузу артып Үзілер жіпіне тартып Вақытны сузу артып Үзілер жіпіне тартып Сынау бирмәс түзе мәселе Кояшта чыкмый тормый Болыттар алмый калмый Рәнҗемә миңа балам Булмады башка чарам Кай вакыт шулай тормыш Алла бүтән борылыш Нидер Қалмай балада Вақытны сузу артып Үзілер жіпіне тартып Вақытны сузу артып Үзілер жіпіне тартып Германияның бурынгы халыклары чыршыда урман җаны яши һәм ул үсемлекләрне, җәнлекләрне, кошларны саклый дип ышанганнар. Голландиялеләр чыршы агачы мәңгелек яшьлек символы итеп санаганнар. Россиядә исә Яңа ел чыршысы Петр I тарафыннан кертелгән.
ул барлык үйләрне дә шыршы яки нора бутаклары белән бизәргә боерган. Кайтуыңны көтәсеңдер һәр көн сагынып, язлар җитсен инде җирләр кипсен, кайтырмын мин кыштай кагынып. Без кайтырбыз әнкәй тик көткәндә, син бит безнең өчен бер генә. Еллар үтәр менә бит балаларым, туган илгә хезмәт итәбез. Синең белән булу мизгелләрең, айлар аша өзлек көтәбез. Без кайтырбыз әнкәй тик көткәнә, син бит безнең өчен бер генә. Еллар үтәр менә бүгенгедәй, сакланырсың безнең күңелдә. Без кайтырбыз әнкәй тик көткәнә, син бит безнең өчен бер генә. Еллар үтәр менә бүгенгедәй, сакланырсың безнең күңелдә. Еллар үтәр менә бүгенгедәй, сакланырсың безнең күңелдә. Сакланырсың безнең күңелдә. 10-нчы гасырдан башлап яңа елны 1 сентябрьдән каршы ала башлыйлар. 1699 елда Рус патшасы Петр I яңа елны 1 гыйнварда бәйрәм итү турында указ чыгара. Шул вакыттан башлап яңа ел бәйрәмен бөтен дөньяда киң колач белән үткәрәләр. Хит-парадыбызда да үзгәрешләр бар. Ләйсән Шаһиддинова алдагы баскычка күтәрелеп, әнкәй дип исемләнгән җыр башкара.
Гомер ага йылыга кебек хисләре таша, сулары кебек, ләкин үткәннәрне кире кайтарулар мөмкин түгел. Синең сүзләр җанга сихәт, бергә чакта нинди рәхәт. Озак яшә, бәхетле бул, сиңа әнкәй бик зур рәхмәт. Әниен кесине дөньяның яктысың, әниен кесине жанымның яртысың. Әниен ки елама, бары елама, әниен ки мин бит гел синең яныңда. Еллар йөгереп үтә икән, гомер бик тиз үтә икән. Хәзер инде мине дә әни сине куып киләм икән. Бер җыр белән бәйләнгәнбез, бер җыр белән бәвелгәнбез. Җанда бер йөрәк тибеше, бер бөтенегә әйләнгәнбез. Әниен кесин дөньяның яктысың, әниен кесин жанымның яртысың. Әниен ки елама, бары елама, әниен ки мин бит гел синең яныңда. Әниен кесин дөньяның яктысың, әниен кесин жанымның яртысың. Әниен ки елама, бары елама, әниен ки мин бит гел синең яныңда. Әниен ки мин бит гел синең яныңда. Әниен ки мин бит гел синең яныңда. Дуслар, кемнәр әле белми, җырчыларыбыз өчен ТМТV каналының рәсми сайтында тавыш бирергә мөмкин. Җырчыларыбыз һәм без сезнең гадел бәягезне көтәбез. Кирегез, күрегез һәм яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирегез.
Эске заманда яңа ел хуҗасын төрлечә атаганнар. Дед Трескун, Мороз Ёлкич, Студенец, Дед Мороз, Морозко, Мороз Красный Нос, Мороз Иванович. Татарлар аны яратып Кыш бабай, Суык бабай, Кар бабай дип көткәннәр. Айгөл дә Кыш бабайдан үрнәк алып, безнең караучыларыбызга бүләк әзерләгән. Әйдәгез әле бергәләп карыйк. Инде 1699 елдан башлап Яңа ел бәйрәмен бөтен дөньяда киң колач белән бәйрәм итә башлыйлар. Күпчелек илләрдә дә Яңа елның хуҗасы бар. Ул Кыш бабай һәм аның коллегалары. Күпчелек илләрдә дә Яңа елның төп бизәге чыршы, уенчыклар, күчтәнәчләр, бүләкләр. Күзәтүләребез көтелгән нәтиҗәне раслыйлар. Чыннан да Яңа елны бәйрәм иткәндә бөтен дөнья халкын охшаш символлар һәм традициялар берләштерә.
Дуслар, кемнәр әле белми, җырчыларыбыз өчен TMTV каналының рәсми сайтында тавыш бирергә мөмкин. Җырчыларыбыз һәм без сезнең гадел бәягезне көтәбез. Керегез, күрегез һәм яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирегез.
Yıraqqa dübəlgən qarашın Ufaqda zuraqa yaş, zoraqa yaş, zuraqa yaş Ağlamay yanarsın, yanarsın Инсаф Мардан. Birinchi Яңа ел открыткасы Лондонда барлыкка килгән. Почта аша аны Генри Коул җибәргән. Гадәттә Яңа ел открыткалары узып баручы елның иң истәлекле вакыйгаларына багышланган. Алдагы йолдызыбызның җыры кемгә багышланган икән? Әйдәгез ачыклык кертик. Başlap gelgende Qabat sine Kürdüm tüşümde Işan dedin Eytken sözüne Yok ışanmayım Sina ışanmayım Sinen belen Birge bulalmayım Yeraklarga Hazır vakit ötüp gitti Sina bulgan hisler süreldi Çıkma büten benim yıllarıma Tırmışımda izler kaldırma Yok kerakmi Mina kerakmi Senin hisler mine eretmi Yeraklarga gittin meni kaldırıp Vakit yaralarını düzeltmi Yok ışanmayım Yok ışanmayım
тапшыруыбызга нәтиҗә ясарга вакыт. Игътибар экраннарга. Рәнҗемә миңа балам, булмады башка чарам. Кай вакыт шулай тормыш, Алла бүтән бурылыш. Без кайтырбыз әнкәй ике көнне, син бит безнең өчен бер генә. Еллар үтәр менә бүгенгедәй, сакланырсың безнең күңелдә. Әниянки сине дөньяның яктысың, әниянки сине җанымның яртысың. Әниянки елама, бары елама. Әниянки мин бит гел синең яныңда. Ай былы-былым, ай былы-былым, ак иделе таң ата. Ай былы-былым, ай былы-былым, ак иделе таң ата. Şeşinle jillerge, jillerge, jillerge Taratıp ügesin direninden Yok ышанмыйм, сиңа ышанмыйм. Синең белән бергә була алмыйм. Еракларга киттең мине калдырып, һаман да үзеңне оныта алмыйм. Элекке заманда Кыш бабай яшьрәк, куәтлерәк чагында балаларга һәм зурларга бүләк өләшеп кенә калмаган, ачуын китәргәннәрнең йорт җирләрен дә туздырып киткән. Хәзер ул күпкә мәрхәмәтлерәк, яңа авазыннан кунак булып килә һәм бүләк күчтәнәчләр өләшә. Айнур исемле җырчыбыз да безне бүләксез калдырмаган. Насип ярым дип моңлана һәм алдагы баскычта урнаша ул. Nasip yarın dipsiden yarattım Bari sin diye bäğrem can attım Ник şulay buldu Yollar ayrıldı Var kışlar idik Kanat ayrıldı Kişere
Сиңа да бәлки ауырдыр минсез Түннәрен янам, ялгызым калам Эзлеп сагынып, таңда уянам Кичәдә синсез, бүгендә синсез Сиңа да бәлки ауырдыр минсез Түннәрен янам, ялгызым калам Эзлеп сагынып, таңда уянам Ник керәшмәдек мәхәббәт өчен Җиңелгәнне сынадык сөюнең көчен Чын булмаганмы әллә ярату Ник кирәк булды җанны ялату Кичәдә синсез, бүгендә синсез Сиңа да бәлки ауырдыр минсез Түннәрен янам, ялгызым калам Эзлеп сагынып, таңда уянам Кичәдә синсез, бүгендә синсез Сиңа да бәлки ауырдыр минсез Түннәрен янам, ялгызым калам Эзлеп сагынып, таңда уянам Түгел мин көтәм Яраттың мине анысын беләм Өзелми калган өметнең җепләре Көтә һаман синең килүне Кичәдә синсез, бүгендә синсез Сиңа да бәлки ауырдыр минсез Түннәрен янам, ялгызым калам Эзлеп сагынып, таңда уянам Кичәдә синсез, бүгендә синсез Сиңа да бәлки ауырдыр минсез Түннәрен янам, ялгызым калам Эзлеп сагынып, таңда уянам Түннәрен янам, ялгызым калам Эзлеп сагынып, таңда уянам Эзлеп сагынып, таңда уянам Дөньяның төрле илләрендәге яңа ел традицияләре тикшерелде. Лаеклылар исемлеге билгеләнде. Атнаның бурычы үтәлде. Димәк, тапшыруыбызны йомгаклар вакыт. Минем исемем Дилә Нигъмәтуллина, сез яшьлек тавышын карадыгыз. Исән-имин булыгыз.